Фирүзә Жамалетдинова. Әнкәйгә хат. Қыңғырау шалтырағанны дәріснең буйыннан буйына көтте Люция. Әнисе күз алдыннан китмәде. Гадәттә, уйында да, телендә дә, дәрестә кемне үтсәләр шул була торган иде. Пушкин, Лермонтов, Есенин. Буларын ул айрыуча ярата. Дәрес программасына кергәнчә генә түгел, шагыйрь язучыларга бәйле күзенә эләккән һәр кызыклы хәлләрне куша-куша сөйли. Бу атнада 8 март. Әниләр бәйрәме якынлаша. Әниләрне онытырга ярыймы соң? Ул кеше балаларын кайгырта, үз әнисен исеннән дә чыгарып җибәргән түгелме? Гафу ителмәслек хәл инде бер уйласаң. Укытучы уйлары артыннан калышмаска тырышып азапланганда, кыңгырауның яңгыравык тавышы ишетелде. Ниһаят, дип куйды Люция үз алдына, һәм укучылар белән тиз-тиз хушлашты да дусты Сабираны эзләп чапты. Чыгып ычкынмасын тагын, озын тәнәфестә эләктереп калырга кирәк. Атлы йөгерә барганда, ике бит алмасы уттай янды, йөрәк тирәсе кызышты. Кыен иде аңа. Әлегә кадәрле туган телдә яза белмәвен дустына сиздергәне юк. Күршесендә бер карчык яшәде. Хатны ул язып бирә иде. Балалары кунакка алып китеп, хәлне тәмам кыенлаштырдылар менә. Сабира сул кулы белән сыйныф ишеге бавына тотынган көенчә балаларга нидер аңлатып тора иде. Дустын күргәч, балаларга барыгыз дигәндәй белән генә ишарәләде дә, бер хәсрәтең юктыр бит, нигә болай кызардың дип сорады. Люцияны кайнар дулкын үтеп алды. Телен көчкә әйләндереп, «Әнкәйгә хат языйк әле, дустым», дип үтенде. Сабира аңа сәерсенеп карап куйды. «Әнкәйгә хат дисеңме?» дип кабатлап сорады ул. Люциянең хәле тагын да кыенлашты. Гомердә сүзен үлчәми сөйләгәне юкла аның, сүзләр таба алмый интекте. Минем хәлне беләсең ич, ирем дә үзебезнең халыктан түгел, балалар да, белгәнем дә онытылды инде. Тaqы-тықы сөйләшкәнгә карама, хат язарлык гыйлем юк барыбер. Сабира да әйтер сүз тапмады бугай. Дәшми, тынмый гына өстәл янына килеп, сумкасыннан каләмен тартып чыгарды. Ул арада сыйныфка балалар кереп тулды. Шау-шу ыгы-зыгы купты. Әле дәрес башланырга 15 минутлап вакыт бар иде. Тавышланмагыз, балалар. Тиздән 8 март җитә. Дәрестә бүген әнкәйләргә котлау хаты язачакбыз. Әзерләнә торыгыз, дип, кызган әңгәмәләрне бераз сүндерергә тырышты Сабира. Балалар шым булды. Кайберәүләр үз әнисен күз алдына китереп, нидер сызгаларга кереште. Булар бәхетле, туган телдә укыйлар, дип куйды Люция аларга кызыгып. «Ни язабыз соң?» дип сорады Сабира, аны бөтенләй ишетмәгәндәй. «Исәнме, әнкәй?» дип инде, «Сәлам» дип. Сабира белән Люция институтта бергә укыды. Берсе урыс, икенчесе татар бүлеген тәмамлады. Бер бүлмәдә яшәп алган чаклары да булды. Бүлмәдәшләре урыс, украин кызлары иде. Шуңа туган телдә аралашмадылар да диярлек. Дөресрәге, Люция Сабираны берничә кат авылына да алып кайтты. Исендә әле, Мәфтуха түти аларны болынга алып барды. Ниндидер уйсулыклар аша чыктылар. Кечкенә генә елга ярына туктап тордылар. Яр буе тоташ тукран баштан иде. Юл буена берәмтекләп таҗларын җыя-җыя балын суыра-суыра атладылар да атладылар. Таты сизелми башлагач, яңасын үзеп алдылар. Тукран башлар кемдер чәчкәндәй еш булып утыра. Йомры башларын бер-берсе өстенә салганнар да, табигатьнең хузурлыгына таң калып, тирән уйга чумганнар сыман. Иң куе чәчәкле пешәнлеккә җиткәч, Мәфтуха түти чалгысын чыжлатып торып, кыска гына бер пакус ясап куйды. Кызлар сәнәк очына элеп пешәнне җыйган булды. Кайтканда аларның һәммәсеннән татлы тукран баш исе аңкый иде кебек. «Кипшенсен шунда. Аннары кайтарырга берәр җай чыгар әле», диде ана. Менә шунда кайткач сөйләште алар туган телдә. Күпер салган үзе кишәр, кое казыган үзе эшәр, дияр иде Сабираның әнисе. Укуыгыз үзегез өчен димәкче инде. Хәер, анысы шулай. Бу хакта Люциядән дә яхшырак кем белә? 8 чакрым ераклыктагы урыс авылында интернатта торып мәктәпне тәмамлады ул.
Тирә күрше авыллардан җыелган мукшысы, урысы, чуашы, татары барысы да бер телдә сөйләште. Атнага бер кунакка кайткан 10 яшьлек кызын ана бик сагынып көтә, күрми дә калгандай була иде. Үзенчә юаныч та тапты. Ярар, бәхете генә булсын. Мине саклап утыра алмас бу киң дөньяда. Укыган кешенең бәхете була. Була. Менә безнең күрше урыс авылына барып сөйләшерлек тә шут юк. Шулмы бәхет җә? Фирүзә Җамалетдинова. Әнкәйгә хат. Тагын ни дип язабыз? Люция уйларыннан ойнып китте. Ашыга-ашыга тезде. Андрей белән Мишадан, Антошкадан сәлам диген. Фоторәсемнәрен түр өстәл өстендә тота. Жан тартмаса да кан тарта диләр бит. Юк, оныкларын ярата безнең әнкәй. Җаны да тартадыр. Әйе, сәлам диген. Сабира тагын Мәфтуха түтине күз алдына китерде. Хәсрәтләрнең иң газаплысы белән сынаган аны Аллаһ Тәгалә. Ике нарасын ятим итеп, олы кызы үлеп киткән. Нишлисең? Шир сорап килми. Ике баланы да үзенә алып кайткан карчык. Кияүе дә сабырсызлык күрсәткән. Хатыны авырый башлауга башка берәүгә йортка кергән. Шул елны заводта үтәли җилгә эләгеп, улы да ширгә сабышкан. Үпкәсе ялкынсынып, шир яхшы ук тамырланган. Килене ярты елга да чыдамаган. Әнкәй, кеше булмас инде бу. Бер дә очы башы күренми. Мин яшь бит әле. Рәнҗемә. Ширле карап үткәргән гомеремне кызганып яшәргә җыенмыйм, дигән дә үз юлы белән китеп барган. Ярый, балалары юк, дип куана-куана карчык улын да өенә алып кайткан. Анысы әнкәсенең йөрәген җәрәхәтләп, тагын да ярты елдан вафат булган. Бер ел эчендә ул кызсыз да, кияүсез дә, улсыз да, киленсез дә калган. Ярый, оныкларым бар, дип юанган, үз хәлен үзе җиңеләйтергә теләп. Шул елны аның шим кара чәчләре нәкъ менә тупыл мамыгына әверелгән. Соңрак Люциясе дә әнисенә куаныч китермәгән. Шит ят өммәт кешесенә кияүгә чыгып куйган. Күр инде, дип алдындагы кәгазь битеннән башын күтәрә төшеп әйтеп куйды Сабира. Әниең сөйләгәннәр минем хәтердә кино тасмада язылып барган. Кызгандым да соң аны ул чакта. Люция моңсулык аша сүзеп кенә: Нишлисең? Язмыш, дип сүзне җөпләгәндә әйтте. Бер мәлгә сүзсез тордылар. Тынлыкны янә Сабира ватты. Оныкларың бик сагыналар дип языйммы? Люция бераз аптырабрак торганнан соң: Яз. Тик чынында сагына беләләрме диген? Нишләтим инде мин аларны? Үз йөрәгемне ярып куя алмыйм ласа. Әтиләре ел сайын үз ягына гына кайтарды, тел бутала имеш. Ни дием соң алайса? Малайлар укый, үзем эшлим диген. Ак кәгазьнең үтә дә юка икәнлеген Сабира әле генә белде. Ул әллә ясалма сүзләрне күтәрә алмыйча, әллә чарасызлыктан каләм катырак дигән урыннарда тишелер хәлгә килә. Хәрефләре батып-батып күренә иде. Малайлар укый дисең инде. Шулай язып куйды да, дәфтәр битенә төбәлеп, шит кешегә бер дә хат яза белмәгәненә шаккатып торды Сабира. Менә әнисенә яза ул хатны. Ике куш биттә җитми кала кайчакта. Әнисе язганны да укып туярлык түгел. Авылның һәр йорты күз каршында картинадай җанлана. Кемнең сыеры нинди бозау китергән, кемнең ничә бәбкәсе үлгән, ничәсе үсеп җиткән, терлек туарга да сүз аерым багышлана. Тирә күршедә ни барында беләсе килми микән ни Люциянең? 3 көнә җөмлә булды бит әле. Тагын ни дием соң? Сабира гаҗәпләнү, сәерсенү тулы карашын дустына кадап шулай сорады. Люция сүзсез иде. Ничек аңлатмак кирәк шит кешегә әниеңә ни әйтергә теләгәнеңне? Хәтта дустың да синең хисләреңне җиткерергә сәләтсез икән бит. Ул шуңа төшенде һәм бер мизгелдә йөрәгеннән кан саркып тамгандай булды. Һаман эш дип яшәлә шунда. Эш дигәндә, кайда инде ул безнең әнкәйгә җитү дип уйлап алды үзе.
Бер тапкыр кыз интернат мәктәптән иртәрәк кайтты да, әнисен эзләп фермага менеп китте. Әнисе дуңгызларга бутка пешерә иде. Кызын күрмәде дә, агач көрәк белән олы чаннарны болгатуын белде. Маңгае тирләгән, яулыгы иңнәренә шуып төшкән, үзе бер туктаусыз сөйләнә. Бу айда уза, Аллага шөкер. Ленарым бәхетенә акчасын гына тизрәк бирсеннәр. Институтта укыйм дип тилмереп ятмасын бала, ди. Бераз тынып тора да, тагын дәвам итә. Дуңгыз безнең ризык түгел дә соң. Җан иясен ач тота алмыйсың инде. Хөкүмәт кушкач, тыңламый хәлең юк. Дуңгызга хезмәт итеп булса да югары белем алдырасым килә шул балаларыма, дип, агач көрәген дәртләнебрәк хәрәкәтләндерә. Шул мәлдә Люция йөгереп килеп аның биленнән кочаклый. Миңа да яңа күлмәк алырбыз микән әнием, ди. Кызлар барысы да яңа күлмәк кия, мин генә искедән йөрим. Алырбыз, балам, алырбыз. Ана кызның ике битеннән үбеп, чәчләрен рәтләп куя. Кинәт кенә нигә шушы күлмәк исенә төште соң әле аның? Фирүзә Җамалетдинова. Әнкәйгә хат. Йә, әйт тизрәк, ни языйм? Люция имәнеп китте. Белмим инде, үзең исәнме, әнкәй дигән. Соң хатны шулай башладыкласа. Люция тагын уйлар диңгезенә чумды. Бәлки әнкәй япа ялгызы чирләп ятадыр. Хәлен белүче кеше дә юктыр. Хат язар кешесе дә юк бит бичараның. Ә ул 3 бала, 2 онык үстерде, укытты. Барысында югары белемле итте, барысы да гыйлемле, әмма телсез, димәк. Ана телен белмәү наданлык түгелме соң? Үзе һаман без безграмотный инде балалар дияргә ярата иде. Киресенчә булып чыкмыймы? Ялгызыңа кыен түгелме? Бәлки безгә биразга кунакка килерсең диекме? Әйт инде әйтсәң. Ник алай теләмичә генә? Люция авыр сулады. Аннан алып килә алмыйм шул мин аны, Сабира, диде. Сөйләшмичә яши алмый ул 1 сәгатьтә. 1 елны алып килдем шулай. 2 кичкә дә чыдый алмады бахыр. Кышта сайрамый тора алмый балалар, ди. Кияүнә хәзер үз теле дә кирәк түгел инде югыйсә. Аракы чөмерүен генә белә. Авырып ятты, әле терелмәгәндә. Врач эчәргә кушты дип, шешә авызыннан гына чөмерә. Суны күбрәк эчәргә кушалар табиблар дип тә карыйм. Табиб башы белән су эчәргә кушып тормас, ди. Менә хәзер ялкын сунуы да катлауланган. Люция ирен чите белән генә елмайганда итте дә, аныклары да әбием дигән сүзне өйрәнә алмады. 8 мартка открытка язарлар иде ичмасам, дип куйды. Люцияның йөрәгендә буран кузгалды. Язгы буранда калганы бараның. Бер тапкыр студент чакта әнисе ат җигеп олы юлга озатты. Тулыпка төреп, кызын артка каратып утыртты. Башына дебет шәл урады. Шул көйедә буран аның тулып эченә кирип биеде, шәлен сүтеп битен чиметте. Юл ерак иде. Хәер, еракмы, якынмы икәне дә билгесез. Уңда кар керте, сулда, артта тоташ кар таулары иде. Ат бер урында таптанды да таптанды. Таптанганда да сөрлекте. Әнкәсе чанадан сикереп төшеп, аркылыга буйга йөреп, аяклары белән катылыкны эзләде. Юлдан һич тә читкә тайпылырга ярамый иде. Люция үзен фәрештә канаты астында дип хис итте. Әнкәсе янында кайчан кыен хәлдә калганы барсың аның. Бездә буранлап тора әнкәй дип яза иде. Буран кичә иде ич. Бүген көн буе кояш елмая. Буранлы көн иде ул чакта, диде Люция. Февраль башында. Ничекләр кире кайттың әнием теге чакта дип тә сорарга онытканмын. Хәзер сорыйкмыни? Юк, инде соң. Аңламас, оныткандыр үзе дә. Сабира кыткылдап көлеп куйды. Әллә ниләрне искә төшерәсең син, диде. Я, тагын ни дип языйк, әйт. Люциянең башы иелде. Белмим, диде ул. Һәм шул мәлдә кыңгырау шалтырады. Соңгы җөмләне Сабира үзе язды. Исән сау яшә әни, җай чыгуга кайтырбыз. Люция хатны буш конверт эченә урнаштырып куйды да үз сыйныфына юнәлде. Бүген
Есенинны үтәсе. Аның сәер үлеме хакында да сөйләп аласы булыр. Ул тиз генә каләмен алып конверт тышына адрес язды. Конвертны ябыштырырга селәгәе кипкән иде. Тагын бугазында ниндидер каты төер барлыгын сизде. Кирәкле бер эшне башкарып кую куанычыннан үз алдына сөйләнде. Хәзер үк салып җибәрергә кирәк, онытылганча. Ату сумканы ачкан саен килеп чыгып, күңелне тырнап торачак. Көндә буран эчендә яшәгәндәй тоела анды чакта. Булай әнкәй дә куаныр. Акча алгач, берәр җылырак күлмәктә алып куярмын үзенә, Алла боерса. Сабирага исә никтер кыен булып калды. Кичә ул үз әнисенә хат язды. 2 табакка сыймады сүзләре. Калганы кайткач инде әнкәй, бәйрәмдә күрешербез Ходай кушса, дип тәмамлады ул хатын. Укытучы кинәт уйларыннан бүленеп, үзең турында гына уйлау яхшы гамәл түгел дип кисәтү ясады. Һәм каршысында утырган балаларга күз төшерде. Беренче партада утыручы кыз ап-пак дәфтәр битенә иртүк торып битен юган. Кем уяткан Ләйләне? Уятмаган, үзе торган. Бүген әни бәйрәме дип язып куйган иде. Хатның ни икәнен кайлардан белсен инде бу балалар, дип уйлап куйды Сабира. Өйрәтергә кирәк. Резидә Сәләхова укыды.